Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бурычлыларга каршы суд приставлары намуссыз фатир хуҗаларын акылга утырта. Поэтому только меры воздействия через судебный порядок. Халыкка уңай булсын. Актүбәдә Харис шишмәсе тизекләндерелде. Иясенә ирешкәч, без инде шушы ремонт эшләрен алып бардык, тизекләндердек һәм инде бик матур бер ял урыны килеп чыкты. Безнең ишек алды. Кәләй тимер юл станциясендә яхшы күршелек фестивале узды. Бу бүген татар избасында бүген шагыла бүтән татар милләтенең гореф-гадәтләре. Кемдер дерләп утыра, кемдер бәйләп утыра, кемдер чигеп утыра, кемдер аш-су ризыгын тәкъдим итә инде монда. Идарәче компания вәкилләренә коммуналь хезмәтләр өчен бурычлылар белән ничек көрәшергә, намуссыз фатир хуҗаларын квитанциядә күрсәтелгән сумманы ай сайын ничек түләтергә. Суд приставлары рейдлар белән йөрүне дәвам итә. Күптән түгел 2 күп фатирлы йортта яшәүче бурычларның өйләренә бардылар. Бу турыда тулырак Алсу Әхмәтҗанова материалында. Коммуналь түләүләр буенча бурычларны туплау җиңел, килгән квитанцияларны берничә айга онытуда җитә. Ләкин ул очракта төп суммадан кала әле пениларда өстәлә. Суд приставларына торак коммуналь хуҗалык бурычлары буенча башкарма кагаз килгәч, суд карарларын үтәүчеләр эшне үз өстенә ала. Алар фатирдан фатирга йөри башлый. Бурычларны җыю буенча рейд бу юлы 2 йортта узды. Тукай проспекты буенча 37 һәм 37А. Бу йортларда барлыгы 14 бурычлы яши, ләкин аларның берсе дә рейд вакытында ишекне ачмады. Они здесь не живут. А давно не живут? Давно не живут, несколько лет. Они в другом месте живут. В целом по домам с ТУК 37 свыше 2 миллионов, по ТУК 37 4 миллиона задолженность за жилищно-коммунальные услуги. Тулайым алганда йортлар буенча Тукай урамы 37А буенча бурыч 2 миллионнан артык, 37нче йорт буенча 4 миллион торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы бар. Без кайнар суны сүндерәбез, канализацияны яба алабыз, ләкин барлык йортларда да аерым фатирларны ябу мөмкинлеге юк. Шуңа күрә суд приставлары тәэсире аша гына эшләнә бу. Поэтому только меры воздействия через судебный порядок. Коммуналь тарифларның бәясе күтәрелүе, бурычларның авыр тормыш хәлендә булуы яки фатирда бөтенләй яшәмәве, халыкның бурычларын түләмәүнең сәбәпләре күп. Ләкин объектив һәм субъектив сәбәпләргә карамастан исәп-хисапны вакытында ясарга дип раслый идарәче компания хезмәткәрләре. Милекчеләр бурычларын кире кайтармаган очракта суд приставлары мөлкәтне тартып алырга гына түгел, мөлкәт белән теркәү гамәлләренә хокукны чикләргә мөмкин. Шулай ук хезмәт хокукы, пенсия һәм башка түләүләрдән басып калалар. Һәм суд приставлары бурычлыларның Россиядән читкә чыгуына вакытлыча чикләүләр куярга хокуклы. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Менә Әлмәттә яшәүче коммуналь хезмәтләр өчен һәр вакытында түләгән булса да, барыбер бурычлы калган. Ул судка комфорт идарәче компаниясенә кайнар су өчен түләүләрне законсыз дип тану турында дәгъва белән мөрәҗәгать иткән. Судта җавап бирүче, хезмәт күрсәтүче оешма вәкиле суд утырышына килмәде. Шулай да шәһәр судында эшне карадылар. Проблема заключается в том, что сотрудники управляющей компании или сама управляющая компания, когда приходят на проверку приборов учета, под документы предоставляют документы, якобы все в порядке, и документы о несанкционированном вмешательстве. Идарәче оешма хезмәткәрләре исәпкә алу приборларын тикшерүгә килгәч, эшләгән эшкә акт тәкъдим иткәннәр. Исәпләү приборларын тикшерүне алар шаһитләрсез үткәрә. Бу акт нигезендә алар безгә штраф түләргә тиеш диде. Ягъни бу ягынча 100 мең сум акча. Алар фатирыгызда антимагнитлы эшләнмә бар дип әйтә. Безнең аны беркайчан да кулланганыбыз юк. То есть это порядка на семью из 4 человек. Штраф составляет где-то порядка 100 тысяч рублей. Мотивирует свое
свой штраф тем, что якобы сработала антимагнитная пломба, и якобы мы пользовались какими-то методами остановки счетчика воды. Хотя мы этим ничего не пользовались. Зыян күрүче әйтүенчә, ул бу фатирда үз гаиләсе белән күптәннән яши. Ай саен коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түли. Идарәче оешма контролеры агымдагы елның гыйнварында исәп приборларын тикшерергә килгәннән соң квитанцияләрдә аңлашылмаган зур суммадагы акчалар пәйда булган. Шартлы штраф кинәт коммуналь хезмәтләр өчен бурычка әйләнгән. Управляющая компания просто терроризирует. Идарәче оешма хезмәткәрләре минем гаиләне тынычлыкта калдырмый, гел язалар, шалтыратып торалар. Безгә коммуналь челтәрләрне өзәбез дип яныйлар. Бу ай саен кабатлана. Угрожает то, что каждый месяц планомерно рассылку делают. Михаил сүзләренчә, контролер килгән көнне хатыны өйдә була. Ул укымыйча актка кул куя һәм шуннан соң гына үзенең риза түгеллеген ачыклый. Шуннан соң ул идарәче компанияга дәгъва яза. Анда актны көчсез дип танырга сорый. Идарәче оешма җавап итеп аларга приборның магнитлашуын тикшерергә тәкъдим итә. Дәгъвачы судка хәбәр иткәнчә, бу көнгә кадәр исәп приборлары дөрес эшли иде ди. Күрсәтмәләр һәм коммуналь хезмәтләр өчен түләү һәр вакытында һәм бурычсыз булган. Сегодня мы также подали дополнительные ходатайства без требований доказательств у управляющей компании, поскольку в предыдущем судебном заседании Бүген без дәлилләрне таләп итү турында гариза бирдек, чөнки узган суд утырышында идарәче оешма антимагнит җайланмалары куллануга сертификат күрсәткән иде, ләкин аның эшләү вакыты чыккан. Шулай ук судка без исәпләү җайланмаларының куллану срогы чыкканын дәлилләүче документлар бирдек. Әлегә пломба кайчан файдалануга тапшырылган раслаучы документларда юк. когда была введена в эксплуатацию пломба. Дәгъвачы комфорт идарәче оешмасыннан кайнар су өчен түләүләрнең исәпләвен яңадан тикшереп, квитанциyaдан әлеге зур сумманы сызып атуларын таләп итә. Шулай ук ул әхлакый зыян күргән өчен 50 000 сум компенсация алырга җыена. Суд утырышы агымдагы елның 23 сентябренә күчерелде. Аса Ахмаджанова, Олег Павлов, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Ознакай районы Актүбә бистәсендә Татнефть гранты нигезендә төзекләндерелгән Харис чишмәсен ачу тантанасы булды. Анда район җитәкчеләре, Татнефть җәмгыяте, подрядчы оешма вәкилләре, бистәдә яшәүче халык җыйналды. Бүген Ознакай районында 100дән артык чишмә бар, шуларның 11-е Актүбә бистәсендә. Әлеге чишмә аны төзекләндереп, чистартып торган аксакал Бөек Ватан сугышы ветераны Харис Әхмәдиев исеме белән аталган. Бәйрәм кунакларын муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Ознакай нефть һәм газ чыгару оешмасы начальник урынбасары Венер Чанышев, Актүбә бистәсе башлыгы Леонид Севастьянов сәламләде. Я вот сейчас стою и думаю, что вот это рождение Актюбы, оно историческое место отсюда пошло и дошло до поселка городского типа Актюбинский. Şu çeşmeden ölü-gülükten енді біздің абиларыбыз, апаларыбыз, әбиләрібіз, бабайларыбыз су ішкеннәр. Һәм енді күптән алар сұрағаннар, күптән көткәннәр. Һәм бик зур рәхмәт үзебезнең Татнефть җәмгыятенә. Без енді грант тоттык. Шушы грант иясенә ирешкәч, без инде шушы ремонт эшләрен алып бардык, төзекләндердек һәм инде бик матур бер ял урыны килеп чыкты. Очрашуның күңелле мизгелләре проектта катнашучыларны бүләкләү һәм чишмәне тантаналы ачу булды. Биредә төзекләндерү эшләре Татнефть гранты программасы кысаларында алып барылган. Проект кысаларында эшләрне башкару өчен 4 миллион сумга якын акча бүлеп бирелгән. Аның нигезендә 2 урамны тоташтыра торган баскыч күпер төзелгән һәм монда килүчеләр ял итеп утыру зоналары да булдырылган. Бу эшләр белән подрядчы компания Актүбә акционерлык җәмгыяте шөгыльләнгән. Монда без Харис чишмәсен менә кысаларында бүгенге көндә түбәтәй шундый матур, бөтен җир яна, реконструкция моста ясадык. Бөтен җир Актүбәләр ял итә, Актүбә халкына ял итәр өчен бөтен условиялар бүгенге көндә ясадык. Чишмә суы элек-электән чиста һәм тәмле булды диләр биредә яшәүчеләр. Менә бүген инде бик сөенеп килдем бу чишмәнең ачылуына. Бик яраттым, бөтен чыгышлар ошады миңа. Бик яхшы тәэсирләр калды. Алланың рәхмәте яусын оештыручыларга. Шелтерәп аккан чишмәгә суга дип килгән идем.
Tizgene eğlenip iyige qaytırmın diyen idim. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикабызда башланып кеткен безнең ишек алды яхшы күршелек фестивале Әлмәт районы авылларында да килеп җитте. Кәләй тимер юл станциясендә авыл халкы өчен җылы очрашу узды. Чараны Рәдифә Ныкманова да күреп кайтты. Кунакчыл күрше, ашлы сыйлы күрше, шуңа күрә кырык эшләрен кырык якка ташлап бәйрәмгә килгән әлмәтлеләрне күп милләтле район халкы ипетус белән каршы алды. Бер рәт булып төзелеп утырган татар, рус, чуаш, мордва өй күренешләрен булдыручылар, авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре. Һәркем үз милләтенең үткәнен кадерләп саклый, киләчәк буынга җиткерүне максат итә торган фидакарлар. Бу бәйрәмгә без менә берничә төркем татар авыллары, Әлмәт районындагы татар авыллары берләшеп татар избасын тәкъдим итәбез бүген. Менә бу бүген татар избасында бүген чагыла бөтен татар милләтенең гореф-гадәтләре. Кемдер дөрләп утыра, кемдер бәйләп утыра, кемдер чигеп утыра, кемдер аш-су ризыгын тәкъдим итә инде монда. Татар, урыс, чуаш, мордва авыллары үз милләтенең бер үзенчәлеген, аерым кунакчыллыгын ассызыкларга тырыша. Берәүләр кул эшләренә игътибар бирсә, икенчеләре хезмәт коралларын алып килгән, кайберләре шифалы үлән серләре белән уртаклаша. Бүген Татарстан Республикасы территориясендә 173 халык вәкиле татулыкта гомер итә. Безнең районда да алар күп төрле. Татарлар, руслар, чуашлар, мордва, удмурт бүгенге бәйрәмгә һәркем үзенең кунакчыллыгын күрсәтү максаты белән чыккан. Бәйрәмнең тантаналы өлешендә бу кичтә җыелганнарны район җитәкчелеге дә сәламләде. Әлмәт районы партия активы лидеры Гүзәл Хабаддинова үз чыгышында соңгы 5 елда башкарылган эшләрне атап китте. Бу балалар бакчалары һәм мәктәпләрдән алып спорт һәм мәдәният учреждениеләренә кадәр 40тан артык объект төзелеше, 180 төзекләндерелгән учреждение дигән сүз. Моннан тыш юллар, яңартылган ишек аллары, бер сүз белән әйткәндә, районыбыз тормыш сыйфаты, икътисади үсеш һәм социаль тотрыклылык буенча республиканың әйдәп баручысы. Фестиваль кунаклары дәрәҗәле. Республика активы вәкиле, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягъфәров, иҗтимагый ярдәм штабы рәистәше, республиканың Дәүләт Советы депутаты Марат Әхмәтов, иҗтимагый ярдәм штабы әгъзасы Татнефть хәйрия фонды директоры Эльмира Газизова. Когда ты выходишь из дома или из квартиры, тебя что встречает, какое окружение? Иртән эшкә барырга чыкканда да кеше төзекләндерелгән тирәлек күрә икән, бу аның кәефенә, димәк, гомуми эш нәтиҗәсенә дә уңай тәэсир итми калмый. Шуңа өстәп узган 10 елда республикабызда 400 парк һәм скверлар төзекләндерелгән һәм төзелгән. Бу бит йөзләрчә миллиардлар белән исәпләнә торган хезмәт. Сфера благоустроена, сделана в республике. Это уже тоже громадная, сотни миллиардная работа. Очень многое сделано. Во всех нефтяных городах практически... Чыннан да Татарстанда бик күп эшләр башкарыла. Республикабызның көньяк-көнчыгыш регионнарындагы барлык ире торак пунктларда диярлек ябык бассейннар, теннис кортлары, стадионнар төзелде. Бүген Татарстан рәисе инициативасы белән 5000-нән артык ишек алды төзекләндерелде. Бу проектлар Татнефть компаниясе финанс ярдәмендә дә мөмкин булды. Это в основном это была инициатива Раисы республики, финансово поддержана Татнефть. Чара барышында безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыруда актив катнашкан күп фатирлы йортларда яшәүчеләрне бүләкләделәр. Халык өчен төрле остаханәләр оештырылды, сәүдә рәтләре эшләде. Бәйрәм оештыручылары әзерләгән затлы бүләкләрнең берсе Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге дәүләт фольклор музыкасы ансамбле чыгышы. Шулай итеп Татарстанда җәй проекты район халкы тарихына тагын бер истәлекле көн өстәде. Рәдифә Нығманова, Алик Павлов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Татарстанда Җәй республика программасы кысаларында ачык һавадагы биюләр социаль проектына йомгак ясадылар. Менә инде 6-нчы сезон ул шәһәр халкын һәм кунакларны үзенең яңалыгы, энергиясе һәм позитивы белән сөендерә. Бәйге 3 турда узып финалга 18 кеше сайлап алына. Бу хакта тулырак Айгөл Шәрәфиева материалында. Финал ярышлары гадәти түгел. Ул әйбәт пати татар дискотекасы форматында уза. Биредә катнашучылар дәртле татар хитлары астында биеләр. Тиешле дресс-код катнашучыларда күренеп тора. Түбәтәйләр, камзуллар, барысы да татар стилендә. Батл уже начался. Батллар инде башланды. Алар татар тематикасы белән бәйләнеп бара. Татар музыкасы астында уза. Һәм катнашучылар да татар колоритында киенгән. Аксессуарлары да шундый ук. Мин яратам сине Татарстан дип язылган футболкалар, калфаклар. Карарбыз, кичә ничегрәк килеп чыгар.
Ашык һавадагы биюләр бәйгесендә төрле яшьтәге бөгелмәлеләр. Финалга 18 кеше чыккан. Яшь категориясендә иң өлкәне Әлмәттән килгән Рома Юнысов. Түзмәдем, бәйгедә катнашырга дип килдем дип сөйли ул. Мне нравится танцевать. Миңа биюләр ошый. Һәм мине Әлмәттә танцор диска дип атап йөртәләр. Мин рок-н-ролл биергә яратам. Профессионал рәссам булуга карамастан, бию шөгыле мине нык кызыксындыра. Җан бий. Кызлар һәм малайлар бию батлларында көч сынашты. Алар бик эссе форматта барды. Дэнс мәйданчык тирәли зур ярдәм төркемендә җыелды. Үзебезнекеләргә ярдәм итәбез дип, көч биреп торабыз дип ата-аналар да килгән. Бүген улыбыз финалда катнаша. Татар дискотекасы булгач үзебез дә киенеп килдек менә. Хип-хоп белән импровизацияле инде. Күптән түгел Казанда беренче урынны алып кайткан иде. Бүген ничек булыр? Әхмәтҗановларның улы Арыслан 12 яшькә кадәргеләр арасында җиңүче дип табылды. 12 яшьтән өлкәнрәкләр арасында беренче урында Дарина Сидорова. Җиңүчеләргә призлар һәм иң яхшы урам биючесе дипломнарын тапшырдылар. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сүзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.